Валиуллова Альбина Илдаровна хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы аны кайнапасы Азалия, тормыш иптәше Илнар, племянниклары Рияз, Нияз, Сабина котлап, аерым теләкләр юллыйлар. 9 ел элек Хак Тәгалә миңа ыллы бүләк итеп, яраткан һәм кадерле сеңелем Альбинамны бирде. Әйе, сеңелем дип атыйсым килә мин аны. Килен дигән сүз безнең арага сыя алмас. Беренче көннән үк без бик тату яши башладык. Бар серләребезне уртак итеп, эш мәшәкатьләребезне дә, шатлык бәйрәмнәребезне дә бүлештек. Бер генә дә Альбина белән ниндидер әшәке сүзләр әйтешеп, кәефләр төшергәнебез юк. Киресенчә, ул миңа аңлый, тыңлый, хәтта һәр вакыт ярдәм кулы сузырга да әзер тора. Альбинабыз, бүген мин сиңа энемне бәхетле иткәнең өчен, гаиләбезгә 3 яшькә бүләк иткәнең өчен ыллы рәхмәтләр укып китәсем килә. Аларның өйләренә барып керсәң таң калырсың. 3 бала белән булса да ул барысында өлгерә. Ашы пешкән, өендә пөхтәлек, бакчасында матурлык аның. Алтын куллары тынгы белми дигәндәй гел нидер эшләп йөри. Альбинабыз артык мәрхәмәтле, бик позитив карашлы, бер генә дә югалып кала торганнардан түгел. Сөеклебез, бүген сине матур юбилеең белән шын күңелдән котлап, ыллы бәхет, шатлыклар, саулык, исәнлек телисебез килә. Яраткан энем белән парлы канат кагып, алтын туегызга да барып җитегез. Балаларыгыз сезнең ылы сөенечләрегез һәм куанышларыгыз булып үссеннәр. Без сине бик яратабыз. Алда да аралашуыбыз кимемәсен. Арабызга бер нинди начар кеше сүзе кертми яшик. Котлы булсын сөеклебез бәхетле туган көнең, дәртле килеш үтәргә дип зарыгып килгән төнең. 30 яшьтә булдырдың син барысында дияргә, 3 тапкырлап хәтта инде әни исемен кияргә. Татлы бала, күркәм килен, шын дус та үзең әле, сыкланып кына карарлык җитте бит гомер мәле. Парлы гомер телибез без, тыныч һәм имин көннәр, һәр вакытта да килсеннәр бары бәхетле төннәр. Балаларың шатландырсын, ирең үлеп яратсын, ә күзләрең гомер буе бәхет нуры таратсын. Кадерле Альбина, бар теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Туган көнең белән котлап сиңа, бүләк итәм аяз күк йөзен. Зәңгәр күктә шибәм синең өчен, янып торган җиткән йолдызың. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа киртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа киртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Бар канатын белән сөйлеп яшә, үрнәк булсын тормыш юлыгыз. Тигезлектә гомер кичерегез, сау сәламәт кенә булыгыз. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа киртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Алтын җепкә тезгән гәрәбәдәй, тезелеп тора үткән елларың. Туган көнең белән котлыйм әле, ызын булсын гомер юлларың. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа киртәләр.
Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа киртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Алысу таңдан нурлы иртәләр.